растут улыбки и светятся счастьем глаза. Для вас развлечения готовы, друзья. Проходите. Добро пожаловать. Мы сегодня рады встретить вас в священных землях Ильской Казани. Наш музей, как вы уже знаете, называется Ильско-Казанский государственный природный музей-заповедник. На территории создан макет крепости периода Казанского ханства. Ну и, конечно, приехав к нам, вы, наверное, все-таки просто должны посмотреть экспозиции нашего музея, потому как это история нашего народа, история наших предков. Так, музыкальные инструменты, вы видите, инструменты из соседних деревень, которые выполнены ремесленниками, например, деревня Мульма. Там очень много было ремесленников, и они изготавливали различные инструменты. Сабантуш, ворот, выходи скорее, народ. Настало время состязаний. Приглашаем самых-самых. А у нас конкурс на самых быстрых, на самых ловких. Приглашаются двое участников. Так, в чем делаем? Держись до нее. Музей-заповедник uyushtirilgan 92 yılda как музей-заповедник. Ну, заманалар авыр чырларга туры килип, базысын әллә нәрсәне гыта алынмаган. Ну, тупланылган экспозициялар мөмкин булганча, исторический материаллар. Менә шушы 4 елдан башлап инде тургызу эшләрен башлап җибәрдек. Монда хөкүмәт тә булышты. Һәм күп булышты инде төрле спонсорлар. Биектау районы спонсорлары да, Арча районы спонсорлары да булышты. Эзләп табып, бираларны инандырадыр инде монда һәр кем хәленнән килгәнчә өлеш кертте. Соңгы елларда менә генеральный спонсорыбыз дип әйтәбез инде аны Таттелеком лично шәхсән аның генераль директоры Батуллан Русланович. Зур шыгымнар таләп итә бит инде. Ни өчен кирәк менә мондый музейлар? Понимаете, безнең музейлар гына түгел, безгә комплекслы музейлар кирәк. Музейлар алар күп, мәктәпләрдә дә бар. Һәр районда музейлар бар. Элеп куелган безнең татар киеме үрнәкләре, башка төрле эш кораллары алар бар. Алар белән генә татарның чын тарихын, чын үткәнен, аның яшәешен, үсешен билеп битереп булмый. Элеп куелган тастымал яисә анда башка әйберләр. Сез мине аңладыгыз. Шулай бит. Һәм инде менә мин шушыннан арынып чыгу өчен яңаша подход белән уйладым менә шушындый әйберне төзергә. Бу юктан бар булган әйбер түгел. Менә шушындый 12-13 гасырга караган менә бу крепостный сооружениеләр һәм башка корылмалар. Алар чынбарлыкта булган безнең Казанканың тау башында кайда Кремль административный центр хан утырган урында шушындый сак башнылары, крепость стеналары торган. Без кабул итәбез туйлар. Загыстан соң кәләшләр килә. Аларга без махсус инсценированный экскурсия ясыйбыз. Алар ипи пешерәләр, он тарталар, шул пешкән ипидән сөтләр, чәй эчәләр белән кәләш. Шулай каралган әйберләре бар. Балалар өчен аерым программа, уллар өчен аерым программа. Һәм без бик тырыс элемтәдә эшлибез тур агентстволар белән Казанда. Алар безгә күпләп кешеләр алып киләләр. Кайберсе үзенең программасы нигезендә зур коллективларны алып киләләр. Монда булар безнең менә ел сайын 300-лек, 200-лек, 10 шушындый коллективный выезд. Алар монда инде где-то 7-8 сәгать ял итәләр. Менә ялары белән, бөтен коллектив белән. Үземә бер ошамады, гафу итегез. Безне русча каршы алдылар. Ничек? Татар киемнәреннән матур костюмнардан каршы алалар. Анысы шәйләми калдым, нәрсә русча. Русча шушының белән бәйле. Монда төрле катнаш, мин ялгыш әйтәм. Без моны әзерләгәндә разговор булды бу турыда. Мин телдә алып барырга кирәк икән. Чөнки тур агентстводан монда күбесе руслар була әйттеләр. Тур агентстводан, журналистлардан. Мөмкин алайда безнең кызларыбыз русчада, татарчада әйбәт итеп сөйләп бирә алалар. Шу андый бар.
Tatarcha karşıladı. Обязательно var arada. Bizim bütün kostümler tek şu bakımdan bank kostümünden başlayıp sindike kostümü de var, vezirler kostümü de var, sakçılar kostümleri de var, hünerçiler kostümleri de var. Biz koyduk. Bir sirak müziği ara bula bu ayır. Nice kişi işli bu müziğinde? Biz bütün ısı kızgançlığa karşı unduk kine. Biz hazır sizi ciddi almıyoruz. Ciştirin olarak kine bu teritini. Eli bittiler şu dağına tügül. Zapavit zonalarında kontrol alarak kine. Rus görbatlar bizim izleyimiz değil. Onu saklap kim sayın bir hakabe eğlenip çıkarak kine. Şörni arkeologlar yürümüler mi? Kazımılar mı? İngilizce usat izleyiciler başlar çıkarmadılar mı? Kreml urunun kanarak kine. İzgiler şişmeleri, anın ziratın.